Эфирда Татарстан яңалыклары, біз туры эфирда эшлибез. Шираттагы хәбәрләргә күчәбез. Китапны бәяләүдә төп күрсәткеч эчтәлекле текст һәм сәнгатьле бизәлеш. Электрон мәгълүмати технологиялар барлыкка килү белән нәшриятләр алдында яңа юнәлешләр ачылды. Электрон басмаларының роле үсә бару фонында Татарстан китап нәшрияты заман таләпләренә җавап бирерлек басма. Электрон һәм башка форматлар аша татар китабының бердәм мәйданын тудырды. Татарстан китап нәшрияты күренекле татар язучылары, шагыйрьләрнең аудио китапларын яздыру эшен дә алып бара. Бу проект Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннеханов ярдәмендә тормышка ашырыла. Тулырак хәбәрчебез Ләлә Зайнуллина репортажында. Йыллык тарихы булган Татарстан китап нәшрияты затлы заманча китаплар бастырып кына калмый, татар китабының шикләрен киңәйтеп, Россия, Алмания, Кытай, Төркия, Иран, Италия кебек илләрдә халыкара күргәзмәләрдә дә катнаша. Иң яхшы китаплар даими рәвештә данлыклы күргәзмәләрнең дипломантлары булып килә. Безнең Татарстан китап нәшриятында елына уртача 200 исемдә китап чыга. Бу инде ял көннәрен алып атсак, көн сайын бер яңа китап дигән сүз. Инде шулар арасында инде Россия күләмендә, хәтта дөнья күләмендә конкурсларда җиңүче булып танылу, ул инде безнең өчен аеруча зур җиңү һәм аеруча зур горурлык. Күптән түгел алар Мәскәүдә узган Кече Ватан 2020 дип исемләнгән 16-нчы Бөтен Россия төбәк һәм туган як әдәбияты конкурсында катнаштылар. Әлеге конкурс региональ нәшриятләр арасында беренче тапкыр уза. Аны оештыручы Россия китап бастыручылар ассоциациясе. Бу инде башка регионнар белән чагыштырганда, анда кайбер регионнарның бөтенләй китаплары бернинди призлы урында алмау бара. Ә безнең 3 китап ул инде башка регионнар безгә ниндидер көнләшү белән карап тордылар. Менә ул дипломнарны тапшырган церемониясында да. Конкурска Рәсәйнең 35 шәһәрендә төбәк һәм туган як тематикалы әдәбиятны нәшр итүче 52 нәшрияттан китаплар килә. Бәйге берничә номинация буенча үтә. Без бу көнне мөмкин кадәр якынайттык номинациясында Муса Җәлилнең Моабит дәфтәрләре җыентыгы җиңүче дип табылды. Аны Татарстан китап нәшрияты әзерләгән. Иң дәрәҗәлесе ансы инде менә Моабит дәфтәрләре. Ул әйткәнемчә 200дән артык китаплар арасыннан беренче булып саналды инде. Шулай ук Татарстан китап нәшриятының Татарстан Республикасы һәм Изге Болгар дип аталган 2 китап альбомнары да иң яхшы региональ басма конкурсы дипломнары белән бүләкләнде. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.